Партия һәм дәүләт эшлеклесе дипломат Фикрәт Әхмәтҗан улы Тәбиев 1928 елның 4 мартында Рязань өлкәсенең Ермиш районы Әҗе авылында крестьян гаиләсендә туа. Әтисе Әхмәтҗан Мөхәммәтҗан улы гражданнар сугышында катнаша, отряд командиры, Фрунзеның шәхси элемтәчесе була. Бөек Ватан сугышы башлангач, фронтка китә һәм 1943 елда фронт яны госпиталендә яралардан үлә. Әнисе Сабира Мөҗип кызы колхозда эшли. Яшүсмер Фикрәт тә сугыш чоры колхоз тормышының бар авырлыгын үз җилкәсендә кичерә. 1951 елда Казан университетының тарих-филология факультетын тәмамлаганнан соң Фикрәт Тәбиев политэкономия кафедрасында калдырыла. Аның эшлекле халкы һәм лидерлык сыйфатлары укый башлауга ук ачыклана. Беренче курста ул факультет комсомол комитеты секретаре һәм тулай торак старостасы. 3нче курста университетның студентлар профсоюз комитеты рәисе. 4нче курста факультетның партия комитеты секретаре итеп сайлана. Сталин стипендиясе алып укый. Фикрәт Әхмәтҗан улы Тәбиев 1957 елдан 1979 елга кадәр КПССның Татарстан өлкә комитетында хезмәт куя. Фән, мәктәпләр һәм мәдәният бүлеге мөдире, идеология буенча секретарь 1959 елдан 2нче секретарь, 1960 елдан 1нче секретарь. Татарстандагы тормыш яшәешенең 2 елга якыны төп юнәлешләр Тәбиев тарафыннан билгеләнгән чорга туры килә. Ул Татарстан өлкә комитетының 1нче секретаре вазифасын башкарган еллар республиканың социаль-икътисади тормышында зур үзгәрешләр барган. Авыл хуҗалыгы үсеш алган. Татарстан заманча сәнәгый индустриаль республикага әверелгән дәвр. Җитәкче вазифасына карата Тәбиев түбәндәге фикердә тора. Җитәкчелек сәнгате ул барысына да өлгерү, бар эшкә үзең тыгылу. Бер туктаусыз мин уштым, мин хәл иттем дип тәкрарлап туру түгел. Иң мөһиме эш башына булдыклы, әзерлекле, ичке тәрбиясе булган кешеләрне сайлап кую. Аның турыдан-туры катнашы белән республика тормышының төрле өлкәләре үсешенә зур өлеш керткән талантлы җитәкчеләр үсеп чыга. Җитди проектларны гамәлгә ашырганда Фикрәт Әхмәтҗан улы Тәбиев җирле мәнфәгатьләрне түгел, гомум дәүләт максатларын алга куеп эш итә. Ул Татарстанда эшләгәндә Казан органик синтез заводы, Түбән Кама нефтехим предприятиесе, Түбән Кама шина заводы, КАМАЗ предприятиеләре комплексы, Түбән Кама ГЭС, Зәй ГРС кебек сәнәгать гигантлары төзелә. Машиналар, самолетлар, суднолар, приборлар төзелеше куәтле үсеш ала. Заманча инфраструктуралы Чаллы, Әлмәт, Түбән Кама, Зәй, Җәлил шәһәрләре калка. Икътисади потенциалы ягыннан Татарстан, Молдавия, Эстония, Литва, Кыргызстан, СССР кебек кайбер союздаш республикалардан күпкә алга китә. 1979-86 елларда Тәбиев СССРның Әфганстан Демократик Республикасындагы гадәттән тыш һәм вәкаләтле илчесе вазифасын башкара. 1986-90 елларда РСФСР Министрлар Советы рәисенең беренче урынбасары була. 1992-93 елларда РСФСР Югары Советы каршындагы Федераль Милек фонды рәисе. 1995 елдан Мәскәүдә Нефтек холдинг компаниясе баш киңәшчесе. Фикрәт Тәбиев 1959-80 елларда ТССР Югары Советы, 62-79 елларда СССР Югары Советы депутаты, 62-79 елларда СССР Югары Советы президиум әгъзасы, 1989-91 елларда СССР халык депутаты итеп сайлана. 1961-90 елларда КПСС үзәк комитеты әгъзасы. Ул 5 монография Татарстан икътисады үсешенә, партияның халык хуҗалыгы белән идарә итү алымнарына, ил икътисадын камилләштерү мәсьәләләренә багышланган күп санлы фәнни хезмәтләр авторы да. Дәвамлы һәм күп кырлы эшчәнлеге өчен Фикрәт Әхмәтҗан улы Тәбиев 5 Ленин ордены, Октябрь революциясе, халыклар дуслыгы, Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен орденнары, кайбер чит илләр орденнары, медальләр белән бүләкләнә. 2008 елдан
Казан һәм Чаллы шәһәрләренең мактаулы гражданы Фикрәт Тәбиев 2015 елның 3 июнендә Мәскәүдә вафат була. Данилов мөселман зиратында җирләнә. Казан һәм Түбән Кама шәһәрләрендәге урамнарга Чаллы шәһәренең яр буе ял зонасына Тәбиев исеме бирелә. Казанда ул яшәгән йортка барельефлы мемориаль такта куела. Аңа багышлап Фикрәт Тәбиевнең шәхси эше дигән документаль фильм төшерелә.